Сәләмсез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Рина Хәсәншина. Күп фатирлы йортларга да жылы бирелде. Ознакайда гражданлык оборонасы буенча команда штаб өйрәнүләре узды. Әлмәттә яшәүче төрле милләт яшьләре тенниста көч сынаша. Шәһәр һәм районда социаль объектларга өстәп күп фатирлы йортларга да жылы бирү башланды. Район башлыгы Әлмәт шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков һәм Әлмәт җылылык шелтәре директоры Фәиз Зарипов белән берлектә иң ире котельнийларны тикшерделәр. Колабызның 3-нче район котельная ел әйләнәсе эшләп көз җитү белән ул җылылык бирүне арттырды. Аннан аермалы буларак 2-нче котельняның эше сезонга бәйле. Бүген дә ул тулы әзерлегендә ди белгечләр. 2-3 көн дәвамында барысы да көн актуальлыгына бәйле рәвештә эш режимына чыгачак. Беренче чираттагы бурыч социаль объектларны җылылык белән тәэмин итү. Моңа балалар бакчалары, мәктәпләр, медицина учреждениеләре керә. Параллель рәвештә җылы тракторларга да җибәрелә. Идарәче компаниялар җылылык хезмәтләре белән берлектә басымны көйле, өзеклекләр булган очракта аларны оператив бетерү эшен җайга сала. Гомумән алганда, җаваплы хезмәтләр күчәтелгән режимда эшли. Гадәттә ел саен җылылык җибәрүне контрольдә тота. Вопрос очень много будет возникать. Идарәче компаниялар эшендә сораулар булырга мөмкин. Шуңа күрә шәһәр башкарма комитеты үсеш департаменты белән берлектә барлык сорауларга оператив рәвештә җавап бирәчәк. Оперативно будет на все вопросы отвечать. 5 тәүлек эчендә 8 градус нормативка ирешелмәсә дә, шәһәр җитәкчелеге җылытуны вакытыннан алда башлап җибәрү турында карар кабул итте. Бу системаны тикшерү һәм салкыннар өчен биналарда оптималь температура тәэмин итү өчен эшләнә. Җылы бүлмәләр шәһәр халкына ошымәскә һәм салкын тию куркынычын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Температураның көйләү пунктлары куелган йортларда исә җылылык җибәрү сенсорлары автомат рәвештә һава торышы 8 градустан түбәнрәк булган очракта эшли башлаячак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жылы бирү темасын район башлыгы Тимур Нугманов узган традицион туры эфирында да кузгатты. Анда тагын нинди темалар каралу турында алдагы сюжетта. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Эфир башында башлык Ижевск мәктәбендә хәлак булганнарның якыннарының һәм туганнарның кайгыларын уртаклашты. Зыян күрүчеләргә тизрәк терелүләрен теләде. Бу фаҗигадан соң Әлмәттә мәгариф объектларының хокук саклау органнары җитәкчесе белән киңәшмә үткәрелде. Анда башлык уку елы алдыннан барлык объектларның да тикшерелүенә карамастан өстәмә бәя бирүне йөкләде. Мной было дано поручение провести сейчас в ближайшие дни дополнительные проверки на уже соблюдение режима, то есть не сколько физической именно там соответствие, а именно соблюдение режима, то есть насколько все сотрудники знают свои обязанности, обеспечивают соблюдение пропускного режима, ограничение периметра и так далее, и так далее. Район башлыгы мобилизация темасына да тукталды. Әлмәт районда барлык шәһәрләрдәге кебек егетләрне җыелма пунктка 2 озату булды. Ул шулай ук аларның гаиләләре турында кайгыртачагын әйтте. Әлеге максатлардан мобилизациягә чакырылганнарның гаиләләренә ярдәм итү буенча штаб төзелде. Алар тормыш, көнкүреш һәм оештыру характерындагы мәсьәләләр белән шөгыльләнәчәк. Солдатларның үзләре өчен дә кирәк-яраклар җыю оештырыла. Әлеге мәсьәлә белән район башлыгына шәһәр эшмәкәрләре мөрәҗәгать иткән. Также сейчас работа ведется по подбору и комплектованию так называемых тревожных чемоданчиков. Это базовый набор, который необходим каждому мобилизуемому. Их полностью одевают, обувают, выдают им вооружение. С этим проблем нет, однако есть еще бытовые вещи, такие как элементарно спальные мешки, рюкзаки для переноски с личных вещей, термобелье, носки и прочее, прочее. Мы сейчас занимаемся вместе с нашими общественными организациями, спонсорами комплектованием таких наборов. Күп кенә кешенең махсуслаштырылган хәрби операцияләрдә катнашу белән бәйле нинди дә булса төп күнекмәләрне үзләштерү теләге туа. Моның өчен ДОСАФ базасында беренче медицина ярдәмен күрсәтүне үзләштерергә өйрәтергә әзер белгечләр җыелган. Тактик дәресләр һәм пилотсыз очу аппараты белән идарә итү курслары да узачак. Барлык теләүче иратлар хәрби комиссариат аша яки 32 97 55 телефоны буенча курсларга языла ала. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда гражданлык оборонасы буенча команда штаб өйрәнүләре узды. Мондый чара районда план нигезендә 4-5 елга бер тапкыр уза. Өйрәнүләр авылларда һәм шәһәрләрдә барысы 8 пунктта узып, аларның эшен 28 кешедән торган комиссия бәяләде. Өйрәнүләрдә гадәттән тыш хәлләр була калган очракта тиешле структураларның үзара эшчәнлеге тикшерелде. Программа нигезендә иртәнге 9-лар тирәсендә Буадан су таралу турында хәбәр алынды. Аның нәтиҗәләрен бетерү буенча барлык структуралар да үз эшен тиешле югарылыкта башкарып чыкты.
Алга таба сынау юл транспорт халакәте булган урында узды. Бу өлештә дә тикшерүчеләр уңай бәя бирде. Мы видели наглядно, что вы непосредственно по прибытию докладывали штаб руководства, который как образец за вашими спинами находится. Вот. Поэтому всем спасибо. Я видел еще раз, что каждый элементарно, то есть в своих вопросах действует профессионально, мастерски. Вот. И, соответственно, надежно, оперативно прибывать к местам проведения. Поэтому на будущее сохранять данный уровень вашей подготовки, который соответствует удовлетворительной оценке. И, как говорится, поменьше происшествий, поменьше чрезвычайных ситуаций вам всем на будущее. Соңыннан Восток сәүдә үзәгендә янгын чыгу турында хәбәр алынды. Бу объектта персоналны, сатып алучыларны эвакуацияләү, коткару оештырылды, зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтелде. Мондый чаралар уздыру бик мөһим, ләкин бу өйрәнүләр генә булып калсын иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган төнне 2 сагат 11 минутта янгын части диспетчеры пультына Подгорная урамындагы мунчада янгын турында хәбәр килә. 16 квадрат метр мәйданда янгын тиз сүндерелә, зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Ә кичә Шевченко урамындагы 7 күп фатирлы торак йортта янгын турында хәбәр килә. Подъезддан 27 кеше мөстәкыйль рәвештә эвакуацияләнә. Сүндерү барышында янгын сүндерүчеләр чыгып өлгерә алмаган 1965 елгы ир-атны коткарып кала. Спорт яңалыкларына. Киров өлкәсендә 16-19 яшьлек юниорлар арасында дуатлон кросс буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге узды. Анда әлмәтлек Ксения Скворцова финишка беренче килә һәм ярышның җиңүчесе була. Спортчы триатлон бүлегендә Василий Васильев та шөгыльләнә. Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең спортчысы Ильяс Зинуров 21 яшькәчә юниорлар арасында грек-рим көрәше белән РСФСРның атказанган тренеры Мәгаз Сахабетдинов истәлегенә багышланган бөтен Россия ярышларында бронза призер булды. Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы да Тамбовта чиста җиңүгә ирешә. Радель Галеев уенның 14-нче минутында Тамбов хоккей командасы капкасына алка кертә. 2 минутта үтми нефтяник уңышын кабатлый. Икенче 20 минутлык тагына исәп 0-3-кә әйләнә. Уен инициативасы нефтяникта була. 3-нче периодта уен тигез бара. 0-3 исәбе финалга кадәр саклана. Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә төрле милләт вәкилләре арасында спартакиада ачылды. Ул берничә этаптан торачак: киберспорт, футбол, волейбол һәм йөзү. Ә иң беренче милләт ара ярышлар өстәл теннисы буенча узды. Ярышта 10 спортчыдан торган 6 команда катнашты. Әлеге 60 кеше спартакиаданың барлык этапларында катнашачак. Араларында калабызның урта һәм югары белем бирү йорты студентлары да, төрле диаспора вәкилләре дә бар. Как минимум это спорт. Чараның файдасы бар. Бу спортта бердәмлектә, чөнки без аралашабыз, танышабыз. Үзем дә кайберәүләр белән таныштым. Познакомились, вот я с ребятами некоторыми тоже познакомился. Спартакиада кысаларында осталыкны күрсәтү районыбызда спортны үстереп кенә калмый, милләт ара очрашуларны файдалы итеп үткәрергә мөмкинлек бирә. Настольный теннис очень интересная игра, это два соперника. Өстәл теннисы бик кызыклы уен. 2 көндә шуйны һәркайсы җиңәргә тели. Реакцияны фикерләү һәм карарлар кабул итү тизлеген үстерә. Каядыр көчлерәк уйнарга, каядыр хәйләкәрәк булырга, дөрес итеп тупны кабул итәргә һәм көндәшкә җибәрергә өйрәтә. Где-то обмануть соперника, уметь правильно принять мяч, нанести удар. Әлмәт районы буенча Татарстан халыкларының яшьләр ассамблеясы җитәкчесе Орхан Ягубов сүзләренчә, спартакиаданың максаты тату милләт ара мөнәсәбәтләрне ныгыту. На сегодняшний день заявлено в общем количестве 8 национальностей. 8 милләт вәкиле катнаша. Бу казахлар, кыргызлар, азәрбайҗаннар, әрмәннәр, үзбәкләр, таҗиклар, Идел буе халыкларыннан башкортлар һәм удмуртлар. Из Узбекистана, Таджикистана и из народов Поволжья мы взяли башкир и удмуртов. Спартакиада 1 ай дәвам итәчәк. Нәтиҗәләр 7 ноябрьдә билгеле булачак. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.